Исәнмесез? Исәнмесез. Мин гомер буе эт турында хыялландым. Ә сез? Да. Мин дә. Мин дә. Мин дә. Мин дә. Мин дә. Мин дә, мин дә дип әйтергә һәрберегезнең хакы бар шуңа күрә. Ә минем бик матур хатирәм бар. Ул вакытта миңа 5 яшь иде. Ә, юк, юк, юк. Миңа 1 яшь иде. Бу мин. Әтиләрем, кызларым. Шулай итеп миңа бер яшь. Пардон. Кызым, кызым, тынычлан, балам, тынычлан, кызым, тынычлан. Кызым, кызым, минем Ләйлә. Минем кызым Ләйләгә бер яшь тулгач, без аның белән иптәш кызыма кунакка киттек. Аларның өйләрендә эт яши иде. Кызым, кызым, әни, кызым. Ул этнең исеме Джим он Марлин Понти Нуар Халк. Ул этнең бик бай шәҗәрәсе бар. Ул эткә фәкать Д хәрефенә генә башланган исем кушарга ярый икән һәм ул исем нәселдән нәселгә күчеп барырга тиеш икән. Шулай итеп, минем кызым Ләйләгә 5 яшь тулды. Кызым, кара әле нинди матур күлмәк! Ой. Мин бит инде зур бала. Юкка еламыйм, малай. Мин быел уйныймын, уеннар һич тыңлыймын. Эй, кызым. Шулай итеп, минем кызыма 7 яшь тулды. Кызым, кара әле, нинди матур күлмәк алдым сиңа. Ой. Ә юлга тотты кулыңа. Без чыктык матур юлга. Без һәркем, һәркем Һәркем белә, белә, әлбәттә. Әлбәттә. Без барабыз мәктәпкә. Шулай итеп, минем кызыма 7 яшь булды. 7 тулды бит инде, 11 тулды. Кара әле, кызым. Нинди матур күлмәк. Ай, кызым. Һәм без яңадан минем иптәш кызыма кунакка киттек. Джим! Джим! Мә! Кызым, Ләйлә, әйдә кайтабыз. Әйдә. Без Джим белән бергә үстек. Кызганыч, ул минем этем түгел. Этләр турындагы минем якты истәлегем цирк белән бәйле. Минем менә шундый күбәләгем бар иде. Бай, Һәм әлбәттә инде Әни, әйдә циркка барабыз. Әйдә генә. Ниләр генә күрмәдем мин анда. Клоуннар! Әйе, улым, клоуннар. Акробатлар! Әйе, улым, акробатлар. Гимнастлар! Гимнастлар, улым. Әнием, кара, самокатта йөри торган эт. Әнием, кара, теге эт бөтенләй жонглерлык итә. Әйе, улым. Хәтта мин дә жонглерлык итә белмим. Ә бу эт, әнием, ә син жонглерлык итә беләсеңме? Юк, улым. Ханым, ишеттеңме сүзгә юкмы? Без дә циркка билетлар алып килдек. Әнием, ә бу этләр кайдан ишетелә аны? миңа эт кирәклеген аңлады. Тере эт. Әнием, ә әйдә эт алабыз. Улым, кайда инде ул безгә эт? Мә. Әнием, әйдә инде эт алабыз. Улым, юк, әлегә без моны булдыра алмыйбыз. Мә. Ну, әнием, әйдә инде эт алыйк. Алга таба кылган гамәлләрем белән горурлана алмыйм. Әнием! Әйдә инде, алыйк! Ну, әнием, минем беркайчан да этем булмыймыни? Хәтерләмим. Яңа елга миңа әнием эт костюмы тегеп бирде. Менә ул. Матурмы? Килешәме? Рәхмәт. Бу минем тормышымдагы иң күңелсез бәйрәмнәрнең берсе иде. Ә мин кечкенә чагымда. Рузанна исемле классташыма кунакка йөри торган идем. Ә минем этем бар. Такса. Аның исеме Мартин. Ул миннән ике яшькә генә олырак. Ә инде кеше яшенә күчерсәк, аңа 75 яшь булыр иде. Ул хәтта әбидән дә олырак. Мартин! Ко мне! Мартин! Ко мне! Мартин! Сидеть! Мартин! Сидеть! Мартин! Голос! Мартин! Голос! шуннан. Әни, Гөлназның да эте бар. Хәтта Расил Рифкатовичның да эте бар. Булса ни? Әни, беләсеңме, ә менә безнең завучның, Ольга Павловнаның шпицы бар. Ул аны кайвакыт эшкә дә алып килә. Әни, эт булмый бит. Булды! Җитте! Нинди бетмәгән бит инде ул. Алмыйбыз! Әни, ә нигә алмыйбыз? Булды, кызым. Менә зур үсеп җиткәч, үзең генә яши башлагач, 100 эт алырсың, ярыймы? Шулай итеп, мин Рузаннага кунакка йөрүемне дәвам иттем. Рузанна, әйдә, Мартинны санарга өйрәтәбез. Юк, ул бит авырый. Ничек авырый? Карт була. Без аңа махсус казылык сатып алабыз. Әби шул казылык эченә таблеткалар тезә һәм ул шуның белән дәвалана. Ә ул дәваланырга бөтенләй дә яратмый. Ә ул казылык тәмлеме соң? Ага. Мин ашап карадым. Сөләйман апа. Сузанна. Әйдә, телек карыйбыз. Әйдә. Бер көнендә мине әтием белән әнием чакырып алды. Кызым! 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 Без әтием белән озак итеп уйлаштык. Һәм шундый карарга килдек. Кызым, туган көнеңә бүләгебезне кабул ит. Бу сиңа. Китап? Китап. Китап? Ага. Китап. Сезнең этегез дип атала. Кызым, бу китапта этләр турында барлык мәгълүмат та бар. Кызым, син этләрне артык яратканга күрә, алар турында күбрәк белергә теләрсең бит. Әнисе китте. Әни! Кызым, без эт алмыйбыз, чөнки алар җирәнгеч итеп өрәләр. Әни, пасекчы токымлы этләр өрә белми. Аларны әле Африканың өрә белмәүче этләре дип тә атыйлар. Кызым, Әни! без эт алмыйбыз, чөнки алар җонлач. мин эт вальсын өйрәндем. Ә өченче класста мин болай уйный идем. Ә чыгарылыш кичәсендә мин болай уйный идем. Ниһаять, минем икенче туган көнем килеп җитте. Туган көнем бер. Ә? Әйе. Мин көчеккә ризык алып кайтам. Ә, ә син аңа исәп уйный, ярыймы? Ярый, әти. Ә. Ярар, әти. Дөресен генә әйткәндә, минем инде аңа исемем күптән әзер иде. Терминатор. Терминатор! Лиза? Джули! Рекс? Шуңа күрә миңа эт асрау насыйп.